Чыгарылышыбызны актуаль әңгәмә сәхифәсе белән дәвам итәбез. Бакчачылар өчен айрыуча хәзер кызу вакыт. Кайбер яшелчә, җиләк-җимешләр уңышлары белән инде сөендерә башлады. Бәрәңге уңышын алганчы исә шактый хезмәт куйырга туры килә. Бу турыда тулырак бүген студия кунагы Россия авыл хуҗалыгы үзәгенең җитештерү бүлеге җитәкчесе Айгөл Габдрахманова таныштырыр. Әңгәмәне Ания Гыйбадуллина алып бара. Айгөл ханым, исәнмесез? Хайырлы иртә, исәнмесез? Біз бүгін шундай бикте қадірлі яратқан ризығыбыз техник культура бәрәңгі турында сөйлешәбез. Бүгінгі күнде ең зор проблема ол бәрәңгі қырты. Колорадо қыңғызы. Нешік кірешірге оңа қаршы? Менә Колорадо қыңғызына келгенде ең зор проблема болып бүгінгі күнде менә алынган препаратларның қызғанышқа қаршы тәсир итмәуі. Бу нәрсә белән бәйле ул беренчедән препаратларның сыйфатсыз булуы, ягъни тәэсир итә торган матдәсе аның яки анда булмый, яки аның теге микъдары бик аз дәрәҗәдә булаймы, шундый теге сыйфатсыз препарат булырга мөмкин. Икенчедән, ул да булса инде безнең глобаль проблема булып торган әйбер, ул да булса Колорадо қыңгызлары безнең препаратларга теге мутация үтәләр һәм әлбәттә инде алар менә шушы химик препаратларга кызганышка каршы туручанлыклары аларның шундый сәләтләре арта. Монда инде альтернатива булып, ул да булса безнең әлбәттә биологик препаратлар килергә сәләтле. Биологик инсектицидлар. Әмма биологик инсектицидларны да ничек дип әйтим, алар белән эшләнергә, өйрәнергә кирәк. Ни өчен дигәндә, халыкның менталитеты нинди? Ул менә бүген химик препаратны кулланды да, ул иртәгән нәтиҗәсен күрә, җирдә үле анда кортлар ятырга мөмкин. Биология икенче төрлерәк эшли. Ни өчен дигәндә, чөнки биология, мәсәлән, күпчелек препаратлар инде безнең хәзер бациллы турингиенсис кебек бактериялардан торалар. Алар инде безнең контактны кишечный дип атала инде ул. Алар безнең корткычның ашказаны эшкәртү шәгесенә эләгергә тиешләр һәм инде анда алар артырга тиешләр. Һәм менә шушы артырга эләгү вакыты, менә шушы процесс ул безнең берничә көн барырга сәләтле. Һәм менә шушы эшләү вакыты аның 5 көнгә кадәр барырга мөмкин. Әмма бу 5 көн буе корткыч үсемлеккә зыян китерә дигән сүз түгел. Менә әйткәнемчә 12 сәгать эчендә алар параличланалар, ягъни 1 көн зыян китергә сәләтле. Аннан соң инде алар үлмәгәндәйме, алар утыралар, әмма алар үсемлеккә зыян да китермиләр. Менә шулай итеп, ничек дип әйтим, менә шушындай препаратлар белән эшләргә, өйрәнергә безгә әлбәттә кирәк. Инде химик препаратларга килгәндә, менә халыкка шуны бик яхшылап җиткерәсе килә. Бу бик кирәкле мәгълүмат. Кемдер безнең, мәсәлән, бәрәңгене агулап утыртты. Әйбет, агулап утыртты. Менә агулап утырткансыз икән, ул безнең күпмедер дәрәҗәдә, димәк, бәрәңгегә ни килми, корт килми. Бу ни өчен? Чөнки сез системный препаратлар кулландыгыз. Системный препарат нәрсә дигәнне аңлата? Ул безнең агу менә шушы бәрәңгенең үзендә генә калмый, бөтен күзәнәкләр буенча үсемлеккә, яфракларга менә. Һәм әлбәттә инде корт аны тешләп карый да, ул аннан яки үлә, яки китеп барганда бүтән килми. Истә тотыгыз, менә ул агу сезнең менә аннан соң бит күпмедер вакыт үтә, безнең яңадан кортлар килә башлый. Һәм халык нишли, яңадан ала да ки, нинди препарат алганлыгын ул карамый, системныймы ул, контактныймы, ул аны аңламый, ул төшенчәләрне чөнки агрономнар гына гадәттә белә инде бит. Һәм яңадан системный препарат белән эшкәртеп куярга мөмкин. Системный препаратның таркалу вакыты ул безнең 90 көнгә кадәр барырга мөмкин. 90 көн. Әгәр дә сез инде бәрәңгене эшкәртеп утыртканнан соң корт килә икән, сез моңар сөенегез генә. Чөнки инде бу химик мадда таркалган дигән сүз. Инде сез ахырдан, инде ул шешек атканнан соң гадәттә июль ахырлары, август башларында бит инде шулай буларга мөмкин име? Сезгә эшләргә кирәк бортик контактный препаратлар белән генә. Утыртканга хәзер 1 ай вакыт үтте. Димәк, халыкның бәрәңгегә бит инде гадәттә урта җитлегү вакыты 90 көн. Димәк, сезнең яңадан 2 айыгыз калды. 2 ай эчендә сез бәрәңгене, ягъни системный препарат куллансагыз, ул сезнең таркалып бетмәячәк. Ягъни кеше организмына агу керәчәк. Менә шуны истә тотарга кирәк.
контактныйлар, олар бары тик, ничек дип әйтим, үсемлектә туқыма буенча йөрмиләр, а бары тик корткышка гына уланы ашыйда, шулай гына тәэсир итә. Менә моны халык ничек дип әйтим, аңласын иде дип әйтәсе килә, чөнки менә теге әйдә ярар, ул бездә бит әле халыкта 1 миллилитр язылган икән, әйдә 2-не салыйм дигән гадәт бар бит. Менә шундый әйбер булмасын, ни өчен дигәндә, әгәр дә сез бүген 1 миллилитр урынына 2-не куллангансыз икән, безнең алар корткычлар бик тиз ияләшәләр, сез киләсе елга 2 урынына 4-не кулланырга тиеш буласыз. Әле бит синең читтән кортлар килә, әйеме? Биологик яктан менә чиста территория икән, бит әлбәттә алар сезгә киләчәк. Бу гадәти күренеш, ни өчен дигәндә, чөнки безнең корткычлар аларның сизү сәләте бик көчле. Алар бары тик, ничек дип әйтим, экологик яктан куркынычсыз җир тирәлектә яшәргә алар күбрәк омтылалар. Чөнки аларда үзләрендә үз-үзләрен саклау, һәрбер тирәклек иясенә хас булган үз-үзләрен саклау дигән төшенчә бар аларда да. Шуңа күрә инде әлбәттә алар кайда куркынычсызрак, шунда алар ничек дип әйтим, юл табачаклар шул якка. Һәм инде әлбәттә безнең бар менә бик яхшы нәтиҗә күрсәтә бу соңгы елларда, ул да булса файдалы бөҗәк падизус. Кызганычка каршы без менә нәрсә менә эшчәнлек нәрсә күрсәтә. Сорауга караганда безнең җитештерүчәнлек җитешеп бетми, әмма эффект бар. Халыкта сорау бар, халык аңлап алды ничек эшләргә кирәклеген хәзер. Инде Алла бирсә, алдагы елларда әлбәттә менә бу юнәлешне үстерү өстендә эшләрбез дигән фикердә торабыз. Менә әлбәттә инде менә бу биологик алым белән эшләү, ул безнең беренчедән хәзер бит инде зур бакчалар утыртылмый, 25-30 сотый бакча утыртылмый бер кайда да. Иң күбе инде ул авылларда 10 сутый, 5-6 сутый, шәһәр җирлегендә 1-2 сутый. Инде менә шундый кичкенә участокларда әлбәттә химик препаратлар белән эшләргә киңәш итмәс идем. Инде юк дигәндә аларны көндәлек җыеп торып та аларга каршы көрәшеп була. Чынлап та бакча уңышы гына түгел, гомумән безнең тормышыбыз шундый уңышлы булсын иде. Амин, шулай булсын. Рәхмәт сезгә.